Театрга кагылышлы яңалык булса, әлбәттә без иң беренче рәттән нишләптер беренче театрны искә төшерәбез, тра-та-та, бүгін театр була дип әйтеп куябыз. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында премьера. Премьер хакында аның режиссеры Марсель Махмутов сөйләп, бүген ул студиябыз кунагы. Марсель, хәерле көн. Сәлам, хош килдең. Хәерле көн, исәбез. Иң беренче рәттә синең бай театраль тарихыңа игътибар итәс килә. Син театр училищесында укытучы, әле Нур балалар курсын җитәкләүче, педагог, режиссер, шулай ук актер буларак та беренче дәүләт театрында зур тәҗрибә туплаган яшь артист булуына карамастан, син һәр вакыт үзеңнең иҗади кыйблаңа тугры һәм әйтергә кирәк үз йөзен булдырган кеше дип. Бу соклангыч, моны бөтен кешеләр булдыра алмый. Һәм ниһаять беренче тапкыр тәүге алдыман синең режиссурада. Бу инде дәүләт театрында дип әйтәс килә. Чөнки режиссерлыкка кагылышлы инде курсларың белән, инде укучыларың белән, башка төр юнәлештә концертлар белән, видеолар төшерү белән инде байтак эшләр. Ни өчен менә дәүләт театры һәм ни өчен драма комедия театры һәм ни өчен шушы әсәр? Һәм ни өчен моноспектакль? Һәм ни өчен моноспектакль? Беренчедән, аның детектив жанры турында әйтергә кирәк. Бу жанр соңгы вакытта бик популяр. Без детектив кинолар карарга яратабыз, сериаллар карарга яратабыз, китаплар укыйбыз. Причем детектив жанрының аның яше юк. Ягъни аудиториясы юк. Аны яшьләр дә укый, урта яшьтәге кешеләр дә укый. Детективы кызык булсын. Яңа исеменнән башлыйк әле. Шах, мат спектакле турында сүз бара. Менә ул детектив жанрында дәвам итә. Ну, менә һәрбер профессияның дип әйтим, һәрбер следовательның гомумән бөтен китапларда һәрвакыт ниндидер үзенең теге бер җанын ялыктыра торган берәр шигырь бар. Мәсәлән, анда беләсез инде Шерлок Холмс скрипкада уйнаса, кемдер кулбызда уйнаса, безнең төп героебыз ул шахмат уйный. Һәм безнең пьесада шулай итеп ясалган, шулай итеп куелган һәм шулай итеп язылган. Ләйлә Салахетдинова белән. Ул һәрбер аның йөреше шахмат йөреше белән параллель бара. Әмма авторның исемендә атаның бу моноспектакль шул эшлеккә бергә барлыкка килдем, яки автор үзенчә язды, син үзенчә күрдең, һәм үзенчә куясың. Синең курсташың, шулай ук бергә укыган Рөстәм, синең аңлатканың үзенчә аңлап, үзенчә уйный. Яисә сез бергә эшлектә әлеге әсәрне барлыкка килдегез? Бергә эшлектә дисәм дә ялгышмам, ләкин күбесенчә төп эшне әлбәттә Ләйлә Салахетдинова яза, ул безнең рус телендә яза, Инсаф Абдулла тәрҗемә итте. Без инде күптәннән Ләйлә белән эшлибез, күп кенә проектлар бергә булдырдык, төрле проектлар, һәм менә шушы проектта да эшләргә насыйп булды. Менә тәрҗемә әсәр дигән русча яза, татарчага тәрҗемә итәбез дигәндә, бер телдән икенче телгә әсәр күчкәндә, ягъни тәрҗемә ителгәндә, аның моны асылы, төрткесе, менә бу мәгънәсе югала бара. Менә без бу пьесаны бик тиз ясак та, аны бик тиз куйсак та, менә шушы тәрҗемә итү процессы, шушы тәрҗемә итү эше безнең бер 5 айга сузылгандыр. Чөнки менә сез дөрес әйтәсез, без аның автордан ерак итмичә шушы стилистиканы тотып, шушы жанрны булдырырга тырыштык. Сез инде Рөстәм белән берлектә берничә эштә катнаштыгыз, кинода да төшердегез аны. Ни өчен Рөстәм? Беләсезме, Рөстәм минем өчен ул әле, во-первых, бик көчле артист. Мин аны 5 яшеннән беләм, без аның белән якынлашып дуслаштык. Хәзер менә инде 22 ел тәмамлап театр училищесында. 22 ел бер-беребезне бик яхшы беләбез. Безнең дуслык натурә, ул тагын иҗади да дуслык. Без бер-беребезне аңлый беләбез. Ул миңа җайлаша белә, мин аңа җайлаша беләм. Шуңа күрә аның белән эшләү җиңел. Һәм гомумән Рөстәм үзе тәкъдим итте, минем менә шундый теләгем бар, хыялым бар, моноспектакль уйнарга. Хыялым бар дигәч, әйтәм, моноспектакль эшләп карыйбыз дип. Инде белән шулай килешеп эшләдек. Ләйлә Салахетдинова, Рөстәм Гайзуллин, Марсель Махмутов, моноспектакль, шахмат булдырылганча әзрәк без сораулар биреп спектакльнең асылын, мәгънәсен ачарга тырыштык. Тамашачы качан күрә алачак? 13-нче, 14-нче, 26-нчы апрель көнне. Менә моноспектакль бу шунысы да кызык. Кече залда буламы, зур залдамы? Зур залда сәгатьтә 20 минутлык антраксыз. Менә кем өчен әлеге спектакль менә аеруча кызык булыр дип уйлыйсың? Менә аудиторияңызны күз алдыгызга тотып, менә куйдыгыз. Менә сезгә икегезгә һичшиксез кызык була. 6+, 12+, 18+. Ни өчен? Чөнки белгәнебезчә безнең бу детектив һәм монда кемне
балалар белән эш итәсез дип әйтеп китте Алмаз да. Ул Нур группасы. Алар белән нинди эшләр башкарасыз, нинди спектакльләр куясыз? Әлеге вакытта без Мин дигән проект өстендә эшлибез. Ни өчен Мин? Безнең балалар инде үсеп җитте. Без алар белән сөйләштек бу турыда. Үсеп җитте алар инде хәзер яшь үсмерләр, аларга 13, 14, 15 яшь. Һәм хәзер безнең студия бераз гына улгайды дип әйтсәк ялгышмам. Без хәзерге вакытта Мин дигән проект әзерлибез, чөнки аларның һәрберсе 9нчы сыйныфны бетергәч Казан театры училищесына килергә ниятлиләр, күбесе 80% дип әйтик. Һәм без аларга шушы кыска гына портфолиодан булган спектакль әзерлибез. Һәрберсенең үзенең чыгып 3 минут үзе турында сөйли. Шулай ук видео портфолио һәм фото портфолио эшлибез. Шушы бөтен портфолиолардан без бер темага салып спектакль чыгарырга исәп. Киләчәктә дәүләт театрларында әле спектакльләр куярга җыенасың алда без. Амин. Әлбәттә телим. Әлбәттә телим. Марсель рәхмәт, һәр яктан да уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт,